Xeyirli kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне якты матур бәйрәм кичендә каршы алабыз. Саба дулкыннары телевидениесе катнашы булган һәр кемне бүген 23 февраль Ватанны саклаучылар көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезнең көчле җилкәгез тормышыбызны җил яңгырдан саклый, алдагы көнгә ышаныч бирә. Барыгызга да исәнлек, саулык, тынычлык, бетмәс көч, дәрт, акыл һәм куәт телибез. Һәм Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге чыгарылышын башлыйбыз. Игътибарыгызга атна информацион программасы һәм бүгенге чыгарылышта. Районга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин килде. Яңартылган китапханә ачылышында һәм район советының киңәйтелгән утырышында катнашты. Саба урта мәктәбендә хәрби диңгез флоты музее ачылды. Юлбатлылар махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә окоп шәмнәре ясый. Хәзер буларның барысы хакында да тулырак сөйләрбез. 20 февраль көнне Саба районына эш сәфәре белән Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин килде. Эш көнен ул заманча реконструкциядан соң Әбрар Кәримуллин исемендәге Саба район үзәк китапханәсе бинасы ачылышында катнашудан башлады. Хәзерге заманда китапханә китап саклау, аны укырга биреп тору һәм кире кабул итеп алу урыны гына түгел. Ул жылы бер мәдәни үзәк. Саба үзәк китапханәсе элек тә бу вазифаны үтәсә, яңа бинада яңаша тулы куәткәдә эшләп булачак. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон, Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов китапханәнең беренче кунаклары булды. Алар китапханәнең эшчәнлеге, китапханә каршында эшләп килүче клуб берләшмәләре белән таныштылар. Китапханәнең ремонттан соң үз укучыларын кабул итә башлавы китап сөючеләр өчен зур бәйрәм. Дөрестән дә чын мәгънәсендә бәйрәм бүген, чөнки менә әлеге бина безнең китапханә бинасы, ул инде 60-нчы елларда үзегез беләсез, райком бинасы итеп салынган булган, һәм инде безнең инде 90-нчы елларда шушында китапханә итеп күчерелә, әмма дә ләкин бүгенге замана таләпләренә җавап бирми торган китапханәе кемнән килсә дә, монда өлкәннәр килсә дә, яшьләр килсә дә, бу инде китап бирү урыны булып кына хезмәт итә, китап саклау урыны булып кына. Бүген замана алга бара бит инде, алга барган саен таләпләр дә икенче, һәр интернет кирәк, электрон китаплар кирәк, һәм гомумән китапханәдә оралашу, очрашу урыны итеп ясарга кирәк. Менә барлык мастер-класслар эшләү өчен һәм инде өлкәннәр өчен аерым, яшьләр өчен аерым, балалар өчен аерым, шушындый майданчыклар булдырылган, замана таләбенә туры китереп эшләнелгән китапханә ачылды. Саба үзәк китапханәсенең матур үткәне халкыбызны укымышлы итү өчен куйган зур хезмәте бар. Безнең китапханә безгә инде 105 ел. Аны ул вакытта Шәриф Галиев дигән бер яшь комсомол ача. Саба урамнары буенча ул китаплар җыеп йөри. Һәм Ичи Гали Нуриевның таш келәтендә урын бирәләр. Менә шушы келәттә, таш келәттә матур итеп ул китапханәне оештырып җибәрә. Һәм иң беренче спектакль куела, иң беренче оркестр оеша. Менә шундый матур китапханәбез безнең еллар аша үтә, аның беренче үзенең бинасы 48-нчы елда гына эшләнә. Һәм кичкенә генә агач бина була ул. Инде 60-нчы елда ул мәчетнең бер кичкенә генә бүлмәсенә күчә. 61-нчы елда аңа икенче этажда хайран гына урын бирелә. Менә монда инде беренче китапханә штаты ачылып эшли башлый. Үзгәрешләр яңалыкларга килгәндә безнең хезмәткәрләребез өчен дә бик күп мөмкинлекләр туды. Безнең автомат китап бирү барлыкка килде һәм һәрбер кеше үзенең бердәм укучы билеты белән килеп, үзе ачык фондтан китапны алып, аны шунда үзенә рәсмиләштерә ала, шәхси кабинетына кереп һәм китабын кире дә бирә ала. Менә бу яңалыкларны безнең яшьләребез бик тиз тотып алдылар. Бүгенге көндә аннан бик тиз файдаланалар. Китапханә яңа мөмкинлекләргә бай. Яшьләр өчен уңайлы мәйданчыклар барлыкка килгән. Балаларны кичкенәдән үк китапханәгә тарту өчен дә күп эшләр башкарылган. Гомумән, Саба үзәк китапханәсе өчен хәзер яңаша модернизацияләнгән эшчәнлек чоры башлана. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, республика министрлыклары һәм ведомстволары җитәкчеләре алга таба районыбыз җитештерүчеләре күргәзмәсе белән таныштылар. Килгән кунаклар иң элек район мәдәният йорты каршында җәелдерелгән күргәзмәгә тукталдылар. Биредә сәнәгать тармагын тәшкил итүче предприятиеләр үз товарларын тәкъдим итте. Мәдәният йортының фойесында үз мәшгульләр урнашкан иде. Кул эшләре, бал, кондитер эшләнмәләре, рәссам иҗат җимешләре, тегү-чигү әйберләре урын алган иде биредә.
Мы в 2023 году стали абсолютными победителями в республиканском конкурсе «Эхо веков». Мы стали втайзлеры 12 династий, 13 поколений. Мы любим свой народ, свою республику и свой Сабинский район. Здравствуйте, уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас на нашей прекрасной Сабинской земле. В Сабинском районе проживает более 20 национальностей в мире и согласии. Да здравствует дружба народов! Тимошок авылында яшәүче Хантимировлар нәселе республика күләм шәҗәрә фестивалендә беренче урынны яулады. Ә инде районыбызның Шәбия Шүрши авылында марионеткалар театры уңышлы эшләп килә. Кунаклар әлеге чыгышларны яратып кабул итте. Кече залда исә эшмәкәрләр һәм инвесторларның җитештергән продукция товарлары, фән һәм техника алгарышы эшчәнлеге күргәзмәсе урнаштырылган иде. Әйтик, Евроакцент Саба җәмгыяте үз эшен районыбызда 2010 елдан бирле алып бара. Күргәзмәдә алар пыяла пластик савытларны чорнау станогын тәкъдим иттеләр. Компания занимается производством стеклопластиковых емкостей. Макет представлен здесь. Емкости различного назначения, а также комплектации, монтажа, установки очистных сооружений различного назначения. Хозбытовые, промышленные стоки, ливневые стоки и так далее. Станок предназначен для как раз намотки стеклопластиковых емкостей. Там представлен макет нитка и подается со смолой. После высыхания образуется цельная, достаточно прочная конструкция стеклопластика. На плакате представлены те изделия, которые мы производим. Накопительные емкости, канализационная насосная станция, ультрафиолетовые колодцы, ливневые очистные сооружения, колодцы различного назначения. Также здесь на макете можно увидеть очистные сооружения для частного дома коттеджа. В разрезе, где представлена как раз полная система очистки сточных вод. Сәнәгать тармагында эшләүче предприятиеләр көче белән 2023 елда барлыгы 5 миллиард 600 миллион сумлык продукция җитештерелде. Барлыгы ел башына районыбызда 704 шәхси эшмәкәр һәм крестьян фермер хуҗалыклары, 356 кеше һәм урта предприятие, 2607 үз мәшгуль теркәлгән. Шул ук көнне район мәдәният йортында 2023 елда районның социаль-икътисади үсеше нәтиҗәләре һәм 2024 елга бурычлар хакында район советының киңәйтелгән утырышы булып үтте. Аның эшендә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъматуллин, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон һәм башка рәсми затлар район активы катнашты. Иң элек 2023 елда район күләмендә башкарылган эшләрне яктырткан фильм күрсәтелде. Районыбыз үсеше нигезендә төрле тармаклар буенча эре проектлар тормышка ашырылу дәвам итте. Район башлыгы Рәис Миннеханов 2023 елда Саба муниципаль районы эшчәнлегенең төп юнәлешләре турында доклад белән чыгыш ясады. Булган проблемаларны яктыртты. Соңгы 2 елда сынаулар елы кичерәбез, ләкин күп милләтле илебез бирешмәде. Тагы да ныграк берләште, ныгыды. Илебез икътисады тулы куәтенә эшли, милли проектлар, дәүләт, республика программалары тормышка ашырылу дәвам итә диде ул. Махсус хәрби операция башланганнан бирле районыбыз халкы якташларыбызга көченнән килгәнчә ярдәм итә. Барлыгы 25 миллион сумлык гуманитар ярдәм җибәрелгән. Илебезне сакларга 240 ир-егетебез киткән. Район башлыгы аларның әти-әниләренә, гаиләләренә рәхмәтен җиткерде. Егетләребез аларның батырлыклары белән горурланабыз диде ул. Һәм авыл җирлекләре башлыклары, оешма предприятие җитәкчеләренә, махсус хәрби операциядә булучыларның гаиләләренә һәр төрле ярдәмне даими күрсәтергә кушты. Хәрби операция зонасында һәлак булган райондашларыбызны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Мәктәпләрдә укучыларда патриотлык хисен тәрбияләү буенча чараларны ешрак үткәрергә, бу юнәлештә эшне тагы да көчәйтергә дип белдерде. 2024 ел илебездә гаилә елы булганлыктан, гаилә институты төшенчәсенә басым ясап, бу юнәлештә эшне активлаштыруны сорады район башлыгы. Районда балалар туу санында үсеш күзәтелә. 2023 елда 351 бала туган. Күп балалы гаиләләр дә күбәя. Гомумән, хастаханәдә гаилә планлаштыру буенча эш алып баруны җайларга кирәк. Бу ел федераль программа нигезендә
негізінде йөрәк кан тамырлары үзәге төзелешенә керешәчәкбез, диде Рәис Миннеханов. Спорт юнәлешендә авылларда 4 спорт мәйданчыгы төзергә, балалар белән ныклап спорт түгәрәкләрендә шөгыльләнү өчен тренерлар санын арттыру, яшьләр өчен үзәк, яшүсмерләрне берләштерүче клуб ихтыяҗы бар. Инженерлык һөнәренә кытлык кичерәбез. Шуңа күрә балаларны яшьтән үк иҗат, уйлап табу эшчәнлегенә җәлеп итәргә кирәк, дип белдерде район башлыгы. Алда торган бурычлар турында сөйләгәндә Дәүләт торак фонды программасы белән йортлар төзүне дәвам итү тора. Шулай ук Ныртыда авыл клубы салоны федераль программа кысаларында башкару, завод Нырты авылындагы мәктәп бинасын реконструкцияләп, инвалид балалар өчен ел дәвамында эшли торган лагерь эшли башлауны да бурыч итәргә диелде. Для решения социальных задач нам необходимо обеспечить доходную часть бюджета. Основа этому развитие экономики территории. В рейтинге социально-экономического развития муниципальных районов наш район в 4-м месте. Индекс промышленного производства в 2023 году 122%. 6-е место в республике. Рост произошел за счет нового промышленного производства завода горячей цинкования. Отгруженная промышленной продукции 5 миллиардов 400 миллионов рублей. В республике по этому показателю мы на 31-м месте. Поэтому задача увеличить объемы промышленного производства. Большие планы пищевой промышленности. Это за счет поддержки республики. В сумме 169 миллионов рублей планируем построить инженерную инфраструктуру пищевого кластера индустриального парка. Потенциальные резиденты есть. Прошу инвестора завершить реконструкцию Сабинского молочного комбината с очистными сооружениями, запустить производство на проектную мощность. Алга таба Соба аграр көллияте җитәкчесе Закирҗан Бикмөхәммәтов уку йортында студентларга белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә алып барылучы эшләр, эшче кадрлар тәрбияләү турында сөйләде. Соба республикада аграр тармак лидеры дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче орынбасары Рөстәм Нигъматуллин үз чыгышында. Әмма төп мәсьәлә булып авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәт хакын арттыру кала, диде. Сегодня надаивается более 300 тонн молока ежедневно, больше только у Кукмарского и Балтасинского районов. Активное строительство новых животноводческих комплексов, модернизация ферм дают полную уверенность в достижении высоких результатов. Хлеборобы района за прошлый год вырастили 67,5 тысяч тонн зерновых и зернобобовых, собрав с каждого гектара в среднем 30,8 центнера урожая. Показатель плодородия у вас один из самых низких в республике, однако благодаря упорному труду, науке вы добиваетесь высоких результатов. Позвольте поблагодарить сельских тружеников района за добросовестную работу, достигнутые результаты, за их труд. Утырыш ахырында хезмәтләрендә олы нәтиҗәләргә ирешкән райондашларыбызга дәүләт бүләкләре, район хакимиятенең мактау грамоталары тапшырылды. Сез атна информацион программасын карыйсыз. Дәвам итәбез. Бу атнаның чәршәмбесендә Соба урта мәктәбендә яңартылып, тулыландырылып Хәрби диңгез флоты музее ачылды. Тантана Казан шәһәреннән 6 тапкыр Балкыш фестивале лауреаты экипаж «Одна семья» халык ансамбле чыгышы белән башланып китте. Чарада шулай ук районыбызның Хәрби диңгез флоты ветераннары да катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Төрле флотларда хезмәт иткән 17 кешедән торган әлеге коллективның концертын укучылар алкышларга күмде. Өлкән яшьтә булуларына карамастан, яшьләрчә төз буйлы көр тавышлы артистларның төп максаты үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирү. Ансамбль репертуарында Совет һәм Россия авторларының диңгез, хәрби хезмәт, ватанны саклау турындагы җырлары урын алган.
Хамид Абдуллажанов 2005 елдан Морское собрание иҗтимагый оешмасы җитәкчесе урынбасары. Мин үзем Донбасста туган кеше, минем әтием 5 ел Северный флотта хезмәт иткәндә, Донбасска киткән. Донбасста әнине тапкан Питрәш районыннан, Кибәгиле авылыннан, ә безнең әти Яңа Кырлай авылыннан, Арча районыннан. Мин 6 яшькә кадәр Донбасста яшәгән, аннан соң 63 елда без Донбасстан кайттык Кырлайга. Кырлайда мин 75 елда Кырлай мәктәбен бетереп киттем Севастопольское высшее военно-морское инженерное училище. Анда 80 елда бетердем. Минем төп хөрәнем ядерный реакторны идарә итүдә. Менә шуннан 80 елдан 2002 елга кадәр мин Северный флотта хезмәт иттем. Командир группадан зам командиры атомный подводный лодка Казан исеменә кадәр. Райондашыбыз 15 ел буе Морское собрание оешмасының Соба региональ бүлеге җитәкчесе булган Илдус Галиевка за службу на морях медале тапшырылды. Бәйрәм алдыннан барлык диңгезчеләр укучылар кулыннан бүләкләр дә кабул итте. Соба урта мәктәбенең физик тәрбия укытучысы Илнас Сафин җәй көне генә армия сафларында хезмәт итеп кайткан. Мин хезмәт иттем Домодедовода, Домодедово шәһәрендә село Ям дигән воинская часть 40603-2. Мин анда военно-морской флотның связь булып бардык. Мин анда эшләдек без. Шундай подразделение дип аталган, подразделение пункт электроэнергетический дип атала инде. Мин анда үзем машинист булып бардым, машинист-насосник. То есть без җир астында служить иттек, җир астында мин обеспечивал водой. Хәрби диңгез флоты тарихына багышланган бай материал тупланган музей ачылышында катнашучыларны Соба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Бәйрәм белән котлыйм, исәнлек саулык телим, шәхсән үземнән, Рәис Мөхәллиш Миннеханов исеменнән Соба район башлыгы туры сәламнәрне җиткерә сезгә. Инде анда карап торам, бүтәнегезне кайсы битләрегезне мондый формада күргәнемдә югый шаккатып гаҗәпләнеп Субханалла, менә матурны әйттереп, бу мәктәпкә дә барып җиттек. Безнең инде хәрби диңгездә хезмәт итүче җегетләребез районнан шактый. Алар үз күптәннән теләк тә белдереп йөриләр, музейлар булдырырга дип, ул безнең эш бара. Инде моның әйдәп баручысы беренче дә әйтергә кирәк Шәүкәт Ханафиевич. В том году мы выиграли грантовые средства. Хотели бы подарить школьному музею нашу телевизионную установку, чтобы вы закачали туда информацию о военно-морском флоте. И вот торжественной обстановке хотелось бы вручить вот эту телевизионную установку. Сейчас вообще техника шагнула очень вперед. Вот компьютер, оказывается, вот он компьютер, маленький вот такой компьютер. Все это и подключается. Я хочу вам передать, чтобы побольше информации, и будет информация постоянно, чтобы обновлялась, постоянно, мында bütün материалларны, bütün республика, Нидасыздың Саба районында хезмәт иткән, bütün военно-морской флотта булган кешеләрнең монда ярын информацияларын итәргә кирәк. Музейлар туган якның тарихын өйрәнү, якташларыбызның якты истәлекләрен саклап калу, аны буыннан буынга җиткерү һәм укыту тәрбия эшендә зур ярдәмлек булып тора. Районыбызда Хәрби диңгез флоты музее су асты кемәсендә хезмәт иткән якташыбыз старшина Мәрданов Риталий Валентин улының инициативасы белән сәләтле балалар өчен урта гомуми белем мәктәп-интернаты бинасында 2006 елда оештырыла. Бүген ул яңартылып, Саба урта мәктәбендә ачылды. Водолаз костюмнары, аяк киемнәре, сувенирлар, битлекләр, вымпеллар, флаглар, значоклар, дембель альбомнары, корабль җиһазлары һәм башка бик күп кызыклы экспонатлар саклана биредә. Әлеге музейның иң кадерле экспонаты булып, районыбыз башлыгы тарафыннан Миннеханов Рәис Нургалиевич тарафыннан бирелгән корабль макеты тора. Әлеге музейда күп экспонатлар, шулай ук райондашларыбыз, хәрби флотта хезмәт иткән райондашларыбыз тарафыннан бирелгән экспонатлар. Кызыклы экспонатлар булып безнең Санкт-Петербург шәһәреннән кайткан 9 янтардан эшләнгән Россия Федерациясе гербы бар. Һәм шулай ук безнең яңалыгыбыз районыбызның барлык хәрби флотта хезмәт итүчеләре турында мәгълүматны без стендка, электрон стендка тупладык һәм аны презентация форматында эшләдек. Шулай ук безнең музеебездә хәрби флотта хезмәт итүчеләрнең үзләре үз тәкъдимнәре белән биргән формалар дагы бар, саклана.
Ветеран диңгезчеләр музей түренә үтеп, һәр экспонатны игътибар белән карадылар, хатирәләрен яңарттылар. Олан елга авылыннан Мисбах Фазылов армия сафларында 1975-78 елларда була. Ак һәм Баренц диңгезләрендә Төньяк флотта хезмәт итә ул. Бу патронлыкларның торпедалары ушипны инде. Менә шуларны тоталар без. Баренц диңгезе, Ак диңгез безнең кулда инде. Без күп түгел торпедалыклар. Шуңа күрә безне бик Сира кайтадыр инде, базга бушатыр өчен генә. Продовольствие алып китәдер. Армияда күршедә бергә хезмәт иттек, без күршедәндәге. Бергә киттек, бергә кайтып зам белән. Алимуллин Рафиев ул бик шәп, бик матур. Тегендәген кара бирде без аны барагалап. Монда да бик әйбәт ие, монда бик шәп инде. Монда кеше арасындарак. Тегендә патрулда ибагай. Монда кеше арасында инде. Зифар бар безнең, сабаны кулына акым булды. Аны карточканы күрмәгән бер җирдә. Аны альбомында бар ие. Ватан алдындагы бурычларын намус белән үтәп, диңгездә уңышлы исән-имин хезмәт итеп кайткан ир-егетләр очрашты биредә. Изге теләкләр дә яңгырады. Минем бар кешеләргә дә тыныч тормыш телим. Без бер вакытта да бер кешегә дә җиңелмәдек. Шуңа күрә безгә тыныч тормыш булырга кирәк, безгә просветание кирәк. Бөтен кешеләргә таза саулык, Саба районнарында бөтен ветераннарга таза саулык, тыныч гомер и әйбәт ягымлы ис менә яз килә. Мәктәп музее эшчәнлеген үз стеналары эчендә генә калдырмас. Бирегә бик теләп, башка мәктәп укучылары, әтияниләр, килгән кунаклар керерләр дигән теләктә калабыз. Соңгы арада окоп шәмнәре ясау активлаша башлады. Әлеге шәмнәрне махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләр куллана. Алар 7-8 сәгатькә кадәр җылылык биреп тора ала. Райондашларыбыз фронттагыларга төрлечә ярдәм әзерли. Пакетларга ашлар тудыра, маскировка шелтәрләре үрә, окоп шәмнәре ясый. Окоп шәмнәре ясау буенча аеруча Юлба тау җирлегендә күп эш башкарыла. Тенеки авылында яшәүче Фидаил Хисамиевка окоп шәмнәре ясау идеясын Илебер авылында яшәүче Рамил Хәбирҗанов бирә. Иң башта Фидаил 3 килограмм парафин кайтарта да, беренче шәмнәрне үзегенә, үз хуҗалыгында ясап карый. Аннары инде Юлбат авыл җирлегенә авылдашларына мөрәҗәгать итә. Барсы да аның фикерен күтәреп алалар. Шуннан соң инде объемнар әкренләп күбәеп китте. Сөйләшеп хәбәрләшә башладык инде. Мин Корбанов Ләйсән дигән организатор хатын-кыз белән моның битендә шәмнәрне ясау гына хикмәт түгел, аның битендә җегетләргә дөрес иттереп, кирәгенчә шул барып урнашу да кирәк бит инде. Алар битендә шу гуманитар ярдәмнәр җыю, шуларны барып тапшыру белән шөгыльләнәләр. Ул инде Нива машинасы белән 2 рейс булды. Банклар тиеп төшерделәр булар миңа. Шуннан бу банкларга карап торгач инде үземнең генә көч итмәсен аңладым, мөрәҗәгать иттем мәктәп директоры Илнар Илдаровичка. Завуч Рушания Закарьевна белән булар минем фикерне күтәреп алды инде. Шулай ук инде авыл халкы да күтәреп алды бу фикерне. Парафинга инде акчалар җыеша башладык, шулай инде парафинны Аллаһ Тәгалә Озон Вайбер системаларына заказ итеп парафиннар кайтарта башладык. Хезмәт дәресе кысаларында хезмәт укытучысы Рафис абый безнең балалар белән шушы банкаларга картоннар тутыра башлады. Җистән банкаларга. Мин ул вакытта үзем өйдә эшлидем бу эшне инде. Шулай мунчада инде картон тутырып, мунчада эретеп инде. Ул вакытта җитештерүчәнлек шама белән көнгә 10 свеча булгандыр инде. Шуннан соң инде парафиннар да кайту күбәеп китте, банклар да күбәеп китте, мәктәптән дә шушы мөрәҗәгать иткәч инде яшь җегетләрдән дә ярдәм булды. Алар да эшлибез дип кенә торалар ие. Эзли башладык бер производственное помещение дип әйтегез үзебез өчен. Шуннан инде мин мөрәҗәгать иттем Юлбат хуҗалыгы җитәкчесе Садыков Айнур Рафаиловичка. Ул инде каршы килмәде. Шушы колхоз биләмәсендә булган бер бәләкәй генә бүлмәдә безнең эшләүгә. Шем ясау өчен чиста консерв банкалары, катыргы, балавыз яки парафин кирәк. Эшне башлар алдыннан чистартылган банкаларның кырыйларындагы ишыгып торган урыннар тигезләнә. Ноябрь айларында башланган эш яңа ел ялларында да туктап тормый. Яңа ел каникулына без 640 килограмм парафин белән кирип киттек. Шушы җегетләр составы инде тулы булып торды безнең. 9-ар, 10-ар кеше эшләгән вакытлар булды. Бик әйбәт эшләгән вакытны көненә 100-әр шәм эшләп бардык без. Егетләрнең каникуллары шушында үтте дисәк тә ялган булмас. Алар бик теләп килделәр инде. Көн сайын шушында эш бара бит инде. Кич белән эшлибез эшләрне. Ут яна инде. Кызыксынган кешеләр кирип карап китәләр. Нәрсә эшләр микән дип хәбәр тарала бит инде. Бер көн килеп, шул бер
поколение зоррақ, мужиклар деп әйтегенде, иратлар. Біз де іштей алабыз мекан бұл ішіні, әйде бізде ердам етел деп жиылып келді шулар. Шундан бір күн ішледік бұлар білән, әзірек кіна процесіні жойлап та жибердік инде. Шунда бар ебіздің Рахимұлы Илгизар деген жігіт. Шул екінші күнде меңа язабы WhatsApp-тан Федералы мен анда ишік түбіне қапшық қойып кеткен ем, шул қапшықны қарарсыз әлі нешігірек болар екен ол деп. Шундан шул қапшықны ашып қараса, мына екі қапшық мына шушындай тілінген лента. Шул біздің іш процесін тезлетіп жіберді. Евроакцент жамғиятында эшлейді ол біздің жігіт. Маға қошылдайында алмаз мебелді әшлей тұрған жігітлер деген, оларға рахматтан башқа сөз жоқ. Мына бұлар бізні шушындай тілінген картоннан үзмәділер. Түсләрін нелерін оңышып сүйештіктен инде размер картонлар керек екенін, мына бізге тілген картон білән олар обеспечит тұралар, біздің картонлар бүгінгісі күнде жетерлік. Эш 2 сменада алып барыла. Әлі шушы күннәрдә генә 2 тонна 700 килограмм парафин қойтарда алганнар. Юлбат авыл җирлегендә яшәүчеләр тарафыннан шушы көнгә кадәр 5100-дән артык шәм ясалып фронтка озатылган. 500-гә якын әзер шәм запаста тора. Махсус хәрби операциядагы якыннарына посылка салырга җыенучылар да шәм сорап аларга мөрәҗәгать итәләр икән. Банка ішіне шәмні спираль итеп тә тутырганнар. Хәзер йылдызчык формасына туктаганнар. Гомумән шәмнәр төрлечә ясала. Инде безгә 200 штук шушындай крокодил кайтып алып тоттырды. Крокодил, закулепка. Менә шушыны шушылай бөгеп куябыз дагы. Менә әзер шәм. Әзер шәм өстенә кертеп утырткач, ол пазларына кіріп отыра шушында. Аны енді бөгіп күйләп та бұла. Мына шушының үстіне кружка қойып манда, тәлинке қойып мына шейді қойнатып алырға бұла. Шушындай жойланма ясый баштадық. Мына біздің бір жігіт шуларын ішләп отыра қазіргісі вақытта. Менә бу егетләр шәм ясый башлаганнан бирле Фидаил абыйларының иң зур ярдәмчеләре. Фидаил абый эзләгән егетләрне шәм ясарга, солдатларга булышырга. Шуннан соң бергәләшеп килдек. Без Фидаил абыйның мондый эш башкарып җибәргән белгәч, бераз кызыксынып киттек. Аннары көннәрдән бер көнне әйдәс бер җыелып алык диде дә, монда җыелдык инде. Бик хайран җыелдык. Хәзерге вакытта менә әйбәт кенә эшләп киләбез. Алга таба да эшлибез. Без монда төрлечә җыелабыз. Кайбер көннәрне 15 кеше дә була ала. Кайбер көнне 8 дә була ала, 7 дә була ала. Һәрбер эшне бүлеп эшлибез. Кемдер картон кисә, кемдер тутырып бара, кемдер банка кисә, банкаларны рәтләп бара. Берничә кеше инде парафин рәтләп тутырып бара. Башта әти бер үзе мунчада эшли иде. Аннары әти сораган юлбатта егетләр юк микән дип булышырга. Мин дусларымнан юлбаттан сорый башладым инде. Кемнәрнең вакыты бар, кемнәр булыша ала. Аннары без башта күп түгел идек. 3-4 кеше идек. Хәзер күбәйеп киттек инде. Фидаил абыйның малае Азамат безнең егетләр группасына язды инде. Булышырга кирәк, сөйшә ясарга килегезә, кемнең буш вакыты бар дигәч, дуслар белән сөйләшеп, сразу шул беренче көндә үк килергә булдык инде. Менә шул декабрь башыннан эшли башладык, 3нче ай үз китте инде. Шуннан соң бер ай эшләгәннән соң, яңа еллардан соң әти белән әтинең туган энесе бу эшкә кызыгып китеп, аларны да монда чакырдым. Менә сугыштагы троертный абыйыма үзебез ясаган шәмнәр дә барып җитте. Аларга именной посылкалар җибәргәч, рәхмәт хатлары язып җибәрде инде. Акоп шәмнәрен ясауда башлап йөрүче Фидаил Хисамиев якташларыбыз өчен ярдәм эшендә катнашучылар белән дә гел элемтәдә тора. Мәйтәм иярүчеләр булмас микән дип уйладым да гына инде. Видеолар ясап куйдым инде, контакт челтәрләренә дә шунда интернетка дип әйтик инде. Шайтырып, менә ияреп китүчеләр дә күп булды, Аллага шөкер. Тимершыклар ясый бүгенге көндә шәмне, иләбәрләр ясый. Шикшедә Руслан дигән җегет ясый инде. Менә урысча әйтәләр бит инде, дурной пример заразен дип инде. Аны инде кемә бер шей җүннеш эшли белмәгән кеше үзен үзе аклар өчен шулай дип әйтә инде ул. Ул алай түгел инде. Менә яхшы примерда заразен. Яхшылыкка иярүчеләр күпкә күбрәк бүгенге көндә.
Махсус хәрби операция кешеләрне берләштерде. Һәммәсенең теләге бер генә: солдатларыбыз исән имин өйләренә кайтсын. Юлбат авыл җирлегендә шәм ясау белән бергә маскировка шелтәрләре үрүдә бара. Читтә яшәүче авылдашлар да бу эшләрдән читтә калмыйлар, матди ярдәм күрсәтәләр. 20 февраль Ватанны саклаучылар көне уңаеннан җирлектәге һәр сугышчы өчен исемле посылкалар тутырылган. Һәрбер эш зордан башланмый, кичкенәдән башлана. Башта инде Фидаил беренчеләрдән булып Тинекия авыл халкы белән әзме күпме шушы эшне оештырып җибәреп, аның битендә шималны алырга да акчасы кирәк. Акчасы булгач, шималны каяндыр кайтартырга кирәк. Шушы эшне башлап җибәрде һәм дә ул аны күпмедер микътарда өйләрендә эшләп инде. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә спонсорларга. Спонсорлар бик теләп катнаштылар. Шактый гына суммада акчалар җыелды. Бик күп әйтергә кирәк. 3 тоннага якын почти парафин алынды. Шуның 2 тоннасы ялгышмасам эшкәртелеп, банкаларга тутырылып, алар инде тиешле урыннарга, фронтка узатылды. Безнең җирлектән бүгенге көндә 9 мобилизованный, 2 контрактник. Егетләрнең исән-сау туган ягыбызга әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Окоп шәмнәре игелек уты, жан җылысы булып сугышчыларны җылтыр дип ышанабыз. Юлбат авыл җирлегендә яшәүчеләр бүтән күңел җылыларын биреп, гуманитар ярдәм туплауга үзләреннән бик зур өлеш кертәләр. Бүген 23 февраль Ватанны саклаучылар көне. Хөрмәтле ир-егетләр, армия сафларында булучылар, махсус хәрби операция зонасында илебезне яклаучылар, кайнар нокталарда хезмәт иткән батырлар, Бөек Ватан сугышы елларында фронтта һәм тылда үзен аямыйча көрәшкән ветераннар, хәрби хезмәт белән тормышын бәйләгән һөнәр ияләре. Сезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Сезнең кыюлык, ватанга булган мәхәббәт илебез каршына килеп баскан төрле кыенлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Бүген дә илебез халкы сезгә ышана һәм киләчәк сезнең ярдәм белән һичшиксез тыныч булачак. Барысы өчен дә сезгә зур рәхмәт әйтәбез һәм алда зур җиңүләр көтсен дибез. Сау-сәламәт, көчле һәм һәр вакыт шулай кыю йөрәкле булыгыз. Шушы урында Атна информацион программасын тәмамлыйбыз. Алга таба эфирыбызны җырлы бүләк дәвам итә. Бездән аерылмагыз.